Салату вассаламу аля расули. Бисмилlah, алхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Ахират дәрисләре. Жәннәт. Һәм без жәннәт әхилләре нинди хәлдә булачаклар, һәм жәннәт әхилләре аларга нинди сый-хөрмәтләр, нинди ләззәтләр әзерләнгән, шуларны сөйләшәбез. Һәм бүген узган дәрестә без сезнең белән аермасын карадык. Ягъни жәннәттәге сый-хөрмәтләр нәрсә белән аерыла бу дөньядагы сый-хөрмәтләрдән. Һәм беренче, икенче, өченче, дүртенче, бишенче дип шулай аермаларын әйттек. Һәм инде әлбәттә кайсы яктан гына алсаң да, ул инде дөньядагы ләззәтләрнең аның ул түбән дәрәҗәдә. Без жәннәт, мәсәлән, әгәр дә арабыздан беребез жәннәттәге берәр ризыкны кабып карасак, бу дөньядагы ризыкны кабу безгә бик авыр булыр иде. Жәннәттәге матурлыкны күрсәк, без бу дөньядагы матурлык белән инде ләззәтләнә алмас идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе безгә күрсәтми жәннәтне. Кайбер кеше уйлый бит, менә жәннәтне күрсәк, хәзер шәп булыр иде дип. Әгәр дә шәп булса, Аллаһ күрсәтер аны. Шуңа күрә пока бу дөньяда Аллаһ биргән белән ләззәтләнәбез, шатланабыз, әмма жәннәттә ул инде бүтән яктан алсаң да, аның дәрәҗәләре зуррак, алар мәңге, алар бетми, алар туйдырмый. Мәсәлән, кемдер әйтте миңа, хәзрәт, анда эшкә дә барасы булмагач, көрәшәсе дә булмагач, скучно була бит инде диделәр. Ул инде әлбәттә без үзебезнең акылыбыз белән генә карыйбыз аны. Анда жәннәт булмый бит инде, әгәр дә анда кеше нитеп ятса, от скуки умираю дип ятса. Шуңа күрә ул жәннәт инде. Жәннәт әхилләренең ризыклары һәм сулары. Моңа кадәр без аерым дәресләрдә үттек жәннәтнең агачлары дип. Шулай бит инде. Жәннәттә бар агачлар. Аллаһ Тәгалә безгә күз аллау өчен әйтте ул агачларны, ләкин ул агачлар аларның кәүсәсе, ботаклары, яфраклары һәм җимешләре булса да, алар бу дөньядагы кебек түгел. Шулай бит фил кулагы кебек яфраклар дидек, аннарысын алтыннан аның кәүсәләре дидек, шулай бит. Һәм аның җиләк-җимешләре кешеләр килгәч аска төшә. Ягъни жәннәттә үрнеп алу дигән әйбер юк, үрнәсе юк, ул үзе төшә сиңа. Авызың ачсаң, авызыңа да керә. Шуңа күрә кешегә ул бернинди мәшәкать китермәй. Һәм әлбәттә жәннәттә инде кешеләр нинди җимешләр телиләр, нинди ризыклар телиләр, алар анда барысы да була. Барысы да була, төрле җиләк-җимешләр, ризыклар, төрле эчемлекләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Вакыйга сүрәсендә нәрсә диде? Ва фавакиха мимма ятахайярун диде. Аларга ди ашатырлар җимешләр ди, җиләк-җимешләр ди, мимма ятахайярун ди, алар ди ул җимешләрне үзләре сайлап алырлар ди. Ягъни кайсына күзе төшә, кайсысына күңеле төшә, шуларны сайлап алырлар ди. Ва лахми тайрин мимма яштахун ди, һәм үзләре теләгән кош итләре булыр ди. Мясо птиц ди. Менә җәннәттә димәк ит дигән әйбер була. Шулай бит инде. Кош итләре була. Мясо птиц. Зухруф, шулай ук Зухруф сүрәсе 71-нче аятта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аларга анда ди җаннары теләгән һәм күзләре шатланган, ягъни күзе күреп шатланган һәрбер күзләрне шатландырдай һәр нәрсә булыр ди. Шуңа күрә җаны нәрсә тели, җәннәттә шул була. Шулай ук Хакка сүрәсе Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кулу вашрабу ханиан бима аслафтум фил айямил халия." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ашагыз ди, эчегез ди, ханиан, шатланып ди. Рәхәтләнеп ашагыз ди, рәхәтләнеп эчегез ди. Ни өчен? Үткән көннәрдә кылган изгелекләрегез өчен ди. За то, что вы совершали в минувшие дни ди." Ягъни кайда? Тегендә, дөньяда. Шулаймы? Дөнья бит инде калды. Чөнки дөнья бит инде ул дөньядан соң әле кабер, барзах булды. Зур ни бит инде ул период дип әйтәбез инде. Көтү баскычы. Аннарысын тагын бар әле безнең нәрсә? Следующий баскыч.
Барзақтансың, қабірденсің, нәрсе бара? Жәннәткә қадар. Қиямет күні. Қиямет бар, әлі сират бар, аннарысың жәннәт. Шулай бит инде, кімгәдір инде, кімгәдір Алла сакласын жаһаннам. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Рәхәтләнеп ашагыз, рәхәтләнеп ишегез ди. Үткән көннәрегездә, ягъни дөньялыкта кылган изгелекләрегез өчен ди. Менә бу җимешләр инде. Аннарысың Җәннәттә без шулай ук әйттек инде, елгалар, күлләр, диңгезләр бар. Әгәр дә бу дөньяда диңгез бар икән, җәннәттә инде ул була. Шулай бит инде. Тагын да яхшырагы була. Шулай ук без сезнең белән әйттек, җәннәттә елгалар бүленә дидек. Шулай бит. Бар чип-чиста судан ясалган су елгалары, менә бу дөньяда бит инде андай бер юк, су елгасы дигән термин юк бит инде. Шуңа күрә анда бар судан елгалар, шәраб елгалары, винные реки, сөт елгалары дидек, бал елгалары дидек. Шулай бит? Бал елгалары дидек. Һәм шул елгалардан аерылып китә инде тагын башка елгалары. Җәннәттә бик күп чишмәләр бар. Бик күп чишмәләр бар. Һәм кешеләр шул елгалардан, инешләрдән, чишмәләрдән рәхәтләнеп чәчәкләр инде. Бал елгасыннан да, сөт елгасыннан да, шәраб елгасыннан да, һәм менә шушы елгалардан киткән инешләр һәм чишмәләрдән. Монда берничә аят бу хакта укып китик. Мәсәлән, Әл-Инсан сүрәсе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннал абрара яшрабуна мин кәсин кана мизаҗуха кафур" ди. Дөреслекдә изге бәндәләр ди, ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган, хәерле эшләр эшләгән бәндәләр, алар булалар җәннәттә. Нәрсә эшләр җәннәттә? Яшрабун ди. Алар ишәрләр ди. Нәрсә? Мин кәсин кана мизаҗуха кафур ди. Алар ди ишәрләр кафур, камфара белән булгатылган шәраб, вино. Вино татарча ничек була? Шәраб була. Шәраб. Хамыр ансы инде просто спиртное дип килә бит инде. Хамыр бунсы шәраб, эчемлек дигән сүз гарәпчә. Шәраб, вино. Ягъни алар шәраб эчәчәкләр. Һәм ул шәраб булгатылган нәрсә белә? Камфара белә. Менә камфара ул бездә дә ашый торган әйбер түгел. Шулай бит инде. Аны камфараны гадәттә инде әбиләр мәйет юусу әзерләгәндә әзерлиләр. Ләкин камфара анда башка. Ул хуш исле, ул тәмле, ягъни винога ул кушыла икән, значит ул виноны тагын да яхшырта дигән сүз. Димәк, ул аны тагын да шәрабны яхшырта дигән сүз. Айнан яшрабу биха ибадуллахи юфаджирунаха тафҗира ди. Һәм бу Аллаһның бәндәләре ди, шушы чишмәләрдән, ягъни шәраб чишмәләреннән эчерләр ди. Һәм ул чишмәләр елга булып агып торыр ди. Димәк, ага торган елгалар була инде, шулай бит. Менә бу Әл-Инсан 5-6. Шулай ук Инсан сүрәсенең алга таба 17-18 аятлар. Ва юсқауна фиха кәсан кана мизаҗуха занҗабила ди. Аларга ди җәннәттә алып килерләр. Кәсан, кәсә бар бит, кәсә, чаша. Татарча кәсә ул гарәп сүзе, кәсүн. Аларга ди кәсәләр белән алып килерләр ди. Шәраб ди. Кана мизаҗуха занҗабила. Ул шәрабкә имбир кушылган булыр ди. Имбир занҗабил була. Татарча занҗабил гарәпчәдән алынган инде. Гарәп сүзе занҗабил. Ул шушы занҗабил кушылган ди. Менә монда дагы кемдер әйтергә мөш, миңа имбир шамый дип. Шулай бит инде. Бездә бит инде бигрәк тә без яшәгән җирлектә имбир ул күбрәк салкын тигәч, кемдер инде суши белән ашарга мөмкин. Ул еш кулланыла торган түгел. Ләкин җәннәттә имбир булачак. Димәк, ул имбирне кушачаклар нәрсәгә? Винога. Менә хәзер без чәйгә кушкан кебек. Димәк, ул имбир нишләтәчәк? Виноның, шәрабның тагын да тәмен яхшыртачак. Мизаҗуха занҗабила айнан фиха тусамма сәлсәбила. Шулай ук җәннәттә аларны ишертерләр ди сәлсәбил чишмәләреннән ди. Менә бу инде сәлсәбил кызлар акшалар бит исем, сәлсәбил дип тә инде. Ул җәннәттәге чишмә исеме. То есть это название источника, сәлсәбил дип атала ул.
Аның исеме Сәлсәбил булыр ди. İnsan suresi 17-18 ayetler. El-Mutaffifin, Veylül lil-Mutaffifin, обвешивающий suresi. Анда Аллах Teala ayta: "Ve mizacuhu min tasnim" di. Алар cennettagi şarap di. Аңа ди тәсним суы кушылыр ди. Тәсним. Ne bu? Tağın bir источник. Аның исеме Тәсним була. Тоже кызларга кушалар, неме? Малайларга кушмыйлар Тәсним дип. Кызларга. Тәсним. Айнан яшрабу бихал муқаррабун ди. Ул ишемлектән ди. Аллаһы Тәгаләгә иң якын булган, ягъни иң изге бәндәләр чәчәкләр ди. Чәчәкләр ди. Әле аны хәтта килә, менә бу ике аяттан әйтәләр, кемгәдер кушып бирәчәкләр тәснимне ди. Кемдер чиста тәсним чәчәк ди. То есть бу ике уровень инде. Кемгәдер әз генә тәсним кушалар, бу уже бер зур ниғмәт була инде. Кемдер ул тәсним суын не инде? Болгатмыйча чәчәк, чиста килер. Шулардан иң беренчесе җәннәттәге шәрәпләр. Райские вина. Җәннәттә булачак шәраб. Ләкин вино җәннәттәге бу дөньядагы бар кимчелекләрдән дә ул пак булачак. Чөнки бу дөньяда да кешеләр ишәләр вино, әмма ул виноның бар кимчелекләре. Нинди кимчелекләр? Мәсәлән, ул кешене исертә. Җәннәттә вино ишеп беркем дә исерми. Бер хатынның да ире исереп кайтмаячак инде. Көнбуе вино эчсә дә айнып кайтачак. Ягъни бу дөньяда әгәр дә шәраб исертсә, җәннәттә ул исертми. Бу дөньяда шәраб ул мәсәлән кешенең башын авырттыра, җәннәттә ул аны авырттырмый. Бу дөньяда шәраб ул кешегә зыян китерә. Ну, акыл исертү ансаны. Мәсәлән, кеше спиртной ичеп нишлей? Бауры килеп чыга, ашказаны килеп чыга, организм туза. Бу кеше исерек кешенең күренеп тора бит инде, кыяфәтеннән, шулаймы? Исерек кеше, даже кеше айнып бер ай ичмәсә дә яшәрә кеше. Шулай бит инде. Чөнки организм восстанавливает итә. Исерек кеше бит инде ул таушалы бетә, җәннәттә алай түгел. Теге гомер буе ичсә дә ул анда яшь кала. Чөнки ул җәннәт виносы. Шулай ук башка төрле сәбәпләр булырга мөмкин, бу дөньяда төрле кимчелекләре булырга мөмкин, ә җәннәттә ул инде иң чиста, иң пак, иң файдалы, иң тәмле ичемлек булачак. Һәм бу хакта Саффат сүрәсендә, кстати, ул бит инде элек-электән вино ичү культурасы булган ул. Күп халыкларда һәм гарәпләрдә дә эчкәннәр. Мәсәлән, шәраб татар телендә вино ул гарәп сүзе. Напиток дигән сүз. Шәраб, шараба, яшрабу, шулай бит инде. Аннарысын мәшраб, аннарысын аракы гарәп сүзе. Ялгышмасам, гарәп сүзе, чөнки арак теге ни дип тә килә бит инде. Ялгышмасам, тир, нинең ипидән чыккан инде. Тир кебек инде арак. Аннарысын даже алкогольны гарәп сүзе диләр. Аль-кухуль. Кухуль теге ни самогон куганда, аның ниләре менә бу парлары анасын битен әйләнә. Шулай бит инде нитеп. Беләсез бит ничек самогон куалар. Шул әйләнә нигә суытып бит инде спиртка. Аль-кухуль. Кухуль менә шул парлары була инде, пары була инде нитә торган. Менә шуңа күрә ул гарәпләрдә дә ул бик күп булган вино. Шуңа күрә ислам килгәч, Пәйгамбәрбез аракы харам димәде. Чөнки әгәр дә аракы харам дисә, исламга килмиләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә беренче этап килде, аракыны тыю, икенче, өченче, өч этапта килде. Шуңа күрә ул бүген без әлбәттә теге, пока эчсәң була дип әйтмибез кешеләргә. Өч этап дип инде. Ләкин кайбер кешегә, Аллаһу әгълам, аракыдан башларга кирәкми. Аллаһ турында сөйләргә кирәк, башкасын сөйләргә кирәк. Демәк, җәннәттә булачак шушы ичемлекләр. Һәм шуңа күрә Коръәндә дә җәннәттәге винолар турында күп әйтелгән. Менә шуларның беренчесе Саффат. Ютафу алейхим бикәсим мин маинди. Алар тирәли әйләнеп йөрерләр ди, ихбудут абхадит ди. Кемнәр? Хезмәтчеләр. Шулаймы? Җәннәттәге хезмәтчеләр кемнәр?
Кемнәр дип аталалар? Кем әйтә, бишлек куям? Вилданун мухалладун ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар яныннан ди, яшь сабый балалар кебек рәвешендә кичкенә малайлар ди. Вилдан. Алар вилдан дип атала. Ягъни алар кичкенә малайлар, балалар. Ул балалар специальный җәннәт өчен нителгән, производится. Җәннәт өчен генә. Алар шул җәннәттә шул балалар вино ташыячаклар кешеләргә. Алар тирәли ди, әйләнеп йөрерләр ди, бикәсим мин маин ди, кәсә-кәсә с чашами райского вина ди. Кәсә-кәсә менә шушы җәннәт шәрабы белән әйләнеп йөрерләр ди. Бәйдаа. Ул ди вино ак булыр ди. Менә мәсәлән бу аятта вино ак булыр ди шәраб. Ни өчен бирәчәкләр аны? Ләззәтән лишәрибин ди. Бу ди шушы шәрабны эчүчеләргә бик зур ләззәт бирер ди. Ягъни ул вино бик тәмле булачак, һәм аны эчкәндә кеше ләззәт алачак. Наслаждение алачак инде, удовольствие алачак. Менә кемдер әйтә бит инде, бу дөньяда кеше бит инде эчә, иногда тәмле булган өчен түгел, исерер өчен, нәрсәдер онытыр өчен. Шулай бит инде. Кемдер әйтә, нәрсәгә эчәргә ди, исермәгәч ди. Анда чәчәкләр исереп түгел, шушы эчемлек ләззәт биргәнгә. Ла фиха гаулун ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди акылны югалтмый ди, югалттырмый ди. Вала хум анха юнзафун. Һәм алар ул шәрабны эчеп исермәсләр ди. Димәк, акылны югалттырмый, һәм кешене исертмый. Саффат 45-47. Димәк, җәннәттәге шәраб, вино булачак аксыл төстә, матур, һәм аны эчкән кеше ләззәт алачак, аның инде удовольствиесе булачак, ләкин ул акылны җуймый, акылны бетермей, һәм кешене исертмей. Шулай ук ул туйдырмый да. Туймый кеше, мәсәлән, эчеп аны туймаячак. Мәсәлән, кеше бит инде кай вакыт Рамазанда көн сайын плов ашап та нитә. Шулай бит инде күпкә китә. Вак бер башка нәрсә ашыйсы килә ди кеше. Или мәсәлән, өйдә көн сайын нәрсәдер ашасаң, ул туйдыра. Менә кайбер абзыйлар, мәсәлән, гречка ашамыйлар вообще, гомер буе. Без аны армиядә күп ашадык диләр. Хәтта сукбайлар, бомжлар киләләр, кайберләре утырып чыккан инде. О, без аны тегендә күп ашадык, ашамыйбыз диләр. То есть кеше бу дөньяда туя. Шулаймы? Бер әйбердән. Ә җәннәттә туймый, чөнки аның һәрбер глоток ул буланы неповторимый. Ятуфу алейхим вилданун мухалладун. Менә Вакыйга сүрәсе 17-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар тирәли ди, мәңге яшь булган балалар йөрер ди. Сабый бала, менә шушы малайлар, яшь малайлар, сабый малайлар йөрерләр ди. Нәрсә белән йөрерләр ди? Алар тирәли. Би аквабин. Алар ди шушы кәсәләр белән, ягъни шушы чашалар дип әйтәбез инде. Ва абариq. Абариq ул кувшин. Кемдер чаша белән, кемдер кувшин белән йөри. Ва кәсим мин маин ди. Һәм менә шушы нәрсә тутырып йөрәчәкләр инде, шушы җәннәтнең шәрабын тутырып йөрәчәкләр. Ла юсаддаун анха ва ла юнзифун. Аларның ди, моны бу шәрабны эчкәннән башлары авыртмас һәм акыллары китмәс ди, акыллары бетмәс ди. Вакыйга 17-19. Шуңа күрә Ибн Кәсир дә үзенең тәфсирендә әйткән, җәннәт шәрабы, виносы кешенең башын авырттырмый, кешенең акылын җуймый, киресенчә кеше аны эчкән саен ләззәт, эчкән саен үзенә бер рәхәтлек алачак ди. Абдулла ибн Габбас нәрсә дигән? Тәфсир галиме, сахабалардан. Җәннәтнең ди, җәннәт шәрабының 4 үзенчәлеге булыр ди. То есть райскому вину присущи 4 качества ди. Беренчесе исертмей, икенчесе башны авырттырмый, өченчесе ул уксытмый. Бу дөньяда эчәчәк кысып бетерәләр бит инде. Һәм дүртенчесе ул аның кеше аны эчкәннән кысталмый. То есть аның бәдрәфкә барасы килми. Эчә күп мешсә дә инде кысталу дигән, чөнки без синең белән әйттек, бәдрәфкә йөрү табигый йомышыңны үтәү анда әйбер булмаячак. Шулай ук башка аятларда бар. Мәсәлән,
Мутаффифинда Аллах Тағала айта: "Юсқауна мир рахиқин махтум" ди, аларга ди ябылган, запечатанный, мөхәрләнгән вино алып килерләр ди. Аның ди, менә шушы капкачы ябылган, ул мускус булыр ди, миск була инде. Ләкин ул да бу дөньядагы кебек түгел инде. Бу дөньяда винога миск салсаң, ул бит инде вино булмый, шулай бит. Исламай салсаң. Ул җәннәттә инде икенче төрле була. Демәк, ни була инде? Шулай ук выдержанный, запечатанный була. Мәсәлән, бу дөньяда бит инде иң кыйммәтле шәрәпләр әйтәләр инде. Аллаһка шөкер, мин тәҗрибәм юк улай бердә. Теге выдержка белән, анда ничәдер ел, кайдыр сакланган булырга тиеш ул җәннәттә дә шундый була инде. Ләкин әйттек, аның сыйфатлары башка. Менә бу җәннәттәге хәмерләр, җәннәттәге шәрәпләр булды. Алга таба иң беренче ризык. Җәннәткә кергәч тә иң беренче кеше нәрсә ашый? Абу Саид аль-Худри тапшыра, бу Бухари, Муслимда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Такунул арду яумал кыямати хубзатан вахида" ди. Кыямәт көнендә ди, җир бер тигез ипи кебек булыр ди. Моны инде галимнәр әйтәләр, монда речь идет җәннәт турында ди. То есть җәннәт аның җире ди, бу хадистә ул бер ни кебек, лепешка кебек булачак. Ипи кебек булыр ди. Һәм сез ди, сәфәргә чыккач, ничек ипине әйләндерсәгез ди, Аллаһ та шушы ипине сезнең өчен әйләндереп торыр ди. Ни өчен Пәйгамбәрбез әйткән, сәфәрдә гарәпләр өйдә булганда түгәрәк ипи пешергәннәр. Сәфәрдә ул сытык булган, җәйик булган. Аны шушлай сытылып торсын өчен гел куллары белән җәйеп торганнар. Гарәпләр. Шундый гадәт булган. Бит юлда ипи пешерергә, ипи ашарга кирәк бит. Менә шуның кебек нәрсә дип әйтәләр инде, кыямәт көнендә җәннәт ул бер зур ипи кебек булыр дигән җире. Һәм Аллаһ Тәгалә аны ди сезнең өчен әйләндереп торыр ди. Нузулан ли әһлил җәннәт ди, җәннәт әһелләре ди, шунда урнашсыннар өчен ди. Җәннәт әһелләрен кунак итер өчен ди. Җәннәт әһелләрен кунак итер өчен ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы сүзләрне әйткәннән соң бер яһуд килә. Яһуд иудеин, диме? Үзенең динендә булган, үзенең китапларын укыган. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга килеп: "Баракар рахману алейка я Абул Касим" ди. Сиңа ди Аллаһның бәрәкәте булсын, эй Абу Касим ди. Пәйгамбәрбез бит Абу Касим булды, шулай бит. Мин сиңа ди җәннәт әһелләренең ди шушы аларга нинди ниләр, сый-хөрмәтләр, нинди ризыклар әзерләнгәне турында әйтимме ди. Үзенең китабыннан әйтә бит инде, шулай бит. Әйтимме ди. Шуннан соң ул сөйләп, Пәйгамбәр әйтә, әйтти. Безнең күп әйбер туры килә, шулай бит инде. Менә монда әйберләр туры килә. Кабер газабы турында килеп сөйлиләр Пәйгамбәребезгә яһудлар. Аннан соң башка сораулар бирәләр, туры килгән җирләр бар. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез сөйлә дигәч, җәннәтнең ди җире ул бер лепешка кебек булыр ди. Ипи кебек булыр ди. Бер тулы ди, целый, сплошной ди. Шуннан соң сахабалар әйтәләр, Пәйгамбәрбез дә безгә шуны әйтте диләр. Пәйгамбәрбез дә шуны әйттеләр ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям как раз әйткән генә бит. Һәм Пәйгамбәрбез безгә борылып карады да, көлеп җибәрде ди. Карагыз, яһуд та шуны әйтә дип ди. Һәм ул көлгәндә ди, хәтта аның кырдагы тешләре күренде ди. Менә Пәйгамбәребезнең сыйфатын күрсәтәләр безгә күз аллары өчен, шулай бит. Чөнки хадислар алар бит кай вакыт шундый бөтен нишкәлекләре белән килә. Миңа бер кеше, бер режиссер миңа шундый сорау бирде. Тимур Бекмамбетов. Он миңа шундый сорау бирде: "Хәзрәт, пророк улыбался, нет ты?" Мне сразу меня кызык булды, почему вы такой вопрос задаете? Дигәч, мин ди ничә батюшкадан сорадым ди, ничә священниктан, Иисус улыбался-мы дип ди, смеялся-мы дип ди. Миңа ди алар җавап бирә алмадылар ди. Шундый как будто ты куда пошел дигән кебек әйттеләр инде ди. Куда тебя занесло дип ди. Мен әйтәм, почему пророк не то что улыбался, он смеялся так, что иногда вот так назад уходил, мен әйтәм.
А еш кына сподвижники описывает метам, ул күлгәндә аның кырдагы тешләре күренгән. Кырдагы тешне күренер өчен ул елмайып кына утырып булмый бит инде. Ул күлгән, шулай бит инде. Һәм ул инде бик каты сөенде инде. Кара, вот же оказывается, ди. Сездә ничек ди. Ул бит инде елмаю, көлү, ул бит инде гадәти нәрсә. Хәтта Пәйгамбәребезнең күңеле төшмәсен дип, кайбер сахабалар аны специально көлдерә торган булганнар. Мәсәлән, шуларның берсе Гумар ибн Хаттаб. Кемдер әйтә бит, "О, Гумар, ул бит инде шундай" дип, "Если что, кылычын чыгара сразу" дип. Гумар ибн Хаттаб бер вакыт әйткән, "Мин дигән Пәйгамбәребезгә барсам, аны обязательно көлдерә торган бер сүз әйтәм" дигән. Ягъни аның күңелен күтәрә торган булган. Шуңа күрә исламда бар шундай бер кешенең күңелен төшерү түгел, ә киресенчә күңелен күтәрергә кирәк. Мәсәлән, бер кешенең кайфы юк икән, беренче эшләргә кирәк аның кайфын күтәрер өчен. Түгел анда, шулаймы, да, проблемаларың күпме, шулай гөнаһларың күптер менә. Әле смотри, тагында күбрәк булачак дип. Теге кешене һаман бата икән, батырга түгел. Мәсәлән, авырып яткан кешегә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, "Да, сиңа насип булса, үләсең инде син" димәгән бит. Хәтта дөрес шул бит аның. Шулай бит. Мәсәлән, гомерең беткән икән, үләсең инде, ләкин Пәйгамбәр әйткән, "Ла бәс, ни проблема. Борчылма. Тахурун иншалла. Чистарынырсың иншалла" дигән. Терелерсең иншалла дигән дуа кылган. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямда яһуд Пәйгамбәрбез әйткән сүзне кабатлагач, "Син беләсеңме соң җәннәт нинди булачак" дигәч, менә ул бер сплошной ипи кебек булачак дигәч, Пәйгамбәрбез көлеп җибәрде ди, хәтта аның кырдагы тешләре күренде ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, "Сезгә сөйләргәме ди җәннәттәге ризыклар турында" ди. Нинди ризыклар ашаячаксыз ди. Шуннан соң сорыйлар, "Әйе, нинди ризыклар була" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, "Бәләм". Бәләм дигән сүз ул инде үгез була. Менә бу как раз бит ни килде? Борынгы яһуд телендә үгез бык бәләм булган. Пәйгамбәрбез бәләм ди, ул да аңласын өчен. Иң беренче кешегә алып киләчәкләр үгез итен. Һәм нун диде. Нәрсә ул нун? Нун. Юк, сез Калам сүрәсе белән әйтмәгез. Нун. Зиннун дип кемгә әйтелде? Обладатель, кайсы пәйгамбәр обладатель чего булды? Кит була нун. Юнус алейхиссалам. Димәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кешеләргә иң беренче җәннәттә бирәчәкләр үгез итен һәм кит. Кит итен бирәчәкләр. Һәм нәрсә дип әйтте? Кешеләр сорадылар, бәләм дигән сүзне аңламыйлар бит инде алар. Ул бит древний еврейскийдан. Нәрсә соң ул бәләм ди? Һәм нун ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, бәләм ул фаурун. Фаурун үгез дигән сүз. Һәм нун ул инде кит ди. Китнең ди сезгә бирерләр ди бауырының иң яхшы җирен ди. Иң яхшы җирен бауыр нәрсә була? Печень. Менә шушы китнең печенен алып, бауырын алып, шуның иң яхшы җирен кисеп сезгә бирерләр ди. Карагыз, шушы иң яхшы җире ди 70 мең кеше ашар ди, шуны ди. То есть без хәзер тиз генә күз алдыбыз, кешеләр ни хәтлек була әле? 60 терсәк, һәм шушы 60 терсәктәге 70 мең кеше ашый шушы китнең бауырының бер өлешен, теге самый яхшы өлешен инде. Димәк, менә Аллаһның хикмәте кешеләргә иң беренче шушы китнең ашатачаклар. Русча инде придаток печени дип килә инде. Бу аның зур кисәгеннән кисеп алынган иң яхшы урыны дип килә инде. Һәм шулай ук икенче бер хадистә килә, Абдулла ибн Салам Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямнан берничә сорый Мәдинәгә килгәч, Пәйгамбәрбез һәм шуларның берсе кеше ди җәннәткә кергәч иң беренче нәрсә ашый ди. Нәрсә ашый ди? Чөнки ул яһудларның китапларында язылган була. То есть древний еврейских источниках язылган була, анда да шушы придаток печени кита дип килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям җәннәткә кергәч ди кеше иң беренче шушы китнең бауырының бер өлешен ашаячак дип, бирәчәкләр дип әйтелә. Менә бу инде иң беренче ашый торган әйбер.
Алға таба. Жәннәттәге ризыклар һәм ишемлекләр, алар әлбәттә чиста, пөхтә булалар һәм бер нинди дә теге негатив белән, неприятность белән алар бәйле түгел. Ягъни күңелсез бер әйбер белән дә бәйле түгел. Шуңа күрә әйткәнемчә инде җәннәттә ашап махмурланып булмый. Сезнең яктан ничек диләр аны? Ну, хайван турында күбенү диләр инде. Теге ашап сулый алмый бит инде кеше. Андай әйбер булмый җәннәттә. Шулай ук җәннәттә кеше йомыш үтәргә бармый, җәннәттә кеше төкермей, җәннәттә кеше, ягъни бөтен менә бу кимчелекләрдән пак булачак. Чөнки җәннәттә күңелсез, ягъни неприятный бер дә булмаячак. Все, табигатьтан китәчәк ул әйбер. Булар берсе дә булмаячак. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: "Әввәлу зумратин талиджул җанната суратухум аля суратил камар, лейлатил бадр" ди. Иң беренче җәннәткә килеп кергән төркем ди, группа кешеләрнең ди, алар ди тулы төн, тулы ай төнендәге ай кебек булырлар ди. Ягъни они будут подобны луне ди, в ночь полнолуния ди. То есть алар шулай балкып торачаклар инде. Ла ябсукуна фиха ди, ва ла ямтахитуна, ва ла ятагавватун ди. Алар ди төкермәсләр ди, җәннәттә төкерү дигән әйбер булмый. Борын сыңгырмәсләр ди, смаркат ситү булмый. Һәм ва ла ятагавватун, йомышларын үтәмәсләр ди. Кеше йомыш үтәүдә, зур йомыш үтәүдә булмый. То есть они не будут справлять свою нужду. Менә бу инде әлбәттә монда беренче төркем дигән сүз аларга гына кагылмый. Любой җәннәткә кергән, ул инде бу әйберләрдән имин булачак иншалла. Икенче бер хадистә килә инде. Җәннәткә кергән беренче төркем ди, иң беренче кемнәр керә инде? Самый-самыйлар, шулай бит? Иң яхшылары керә. Алар ди шушы тулы ай кебек булырлар ди. Алардан соң керүчеләр ди, алар күктәге йолдызлар кебек булырлар ди. Теге ай кебек түгел инде, но барыбер йолдызлар кебек балкып торырлар ди, алар артыннан ди. Һәм алар ди йомышларын үтәмәсләр ди, борыннарын сыңгырмәсләр, һәм төкерү дигән әйбер анда булмас ди. То есть андый күңелсез, ничектер әдәпсез әйберләр берсе дә булмаячак инде. Хәтта кайбер кызык әйберләр була. Хәзер ансында сөйләшербез. Сорау туа. Кеше ашый. Шулаймы? Ашый да ашый бит җәннәттә. Ашый. Фигура бозылмый, корсак тулмый, ашый да ашый. Кая китәр ризык? Беренчесе тир белән чыга. Сразу. То есть еда и питье будет выделяться потом. Пот дөньяда уже нәрсә? Это достоинство или недостаток? Это неприятно. Шулай бит инде. Шулай күрә без нишлибез? Тирисе килмәсен дип без юынабыз. Шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте чакыра, мәсәлән, чистарынырга, төкләрдән, йоннардан, шулай бит инде, чтобы кешедән ис килмәсен өчен. Аннарысын элек кулланганнар ислемай, хәзер анда дизадаран тегесе булса. То есть без бу неприятностьны нәрсәдер шәтәбез. Шулай бит инде. Җәннәттә вот ашыйсың да, бәдрәфкә бармыйсың бит. Чыга синең пот белән. Уже не стыковка, шулай бит, но җәннәтнең тире башка була. Ул киресенчә нәрсә була? Благоухание була. Ул аромат була. То есть это недостаток булмый. Ул киресенчә кешене, мәсәлән, просто бәләкәй генә пример. Кичкенә генә пример. Маңа нинди пример китерергә була, что пот не всегда недостаток. Кемнең башына килерме икән? Нет, ансы, ул барыбер бит инде неприятно пахнет. Пәйгамбәребезнең тире. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям йоклаганда аның ала торган булганнар маңгаендагы тирен. Ни өчен? Пәйгамбәр бер вакыт уянып киткән, аның тирен алалар. Нәрсәгә ул сезгә ди? Без аны кушабыз ислемайга ди, ислемай яхшыра ди. То есть бу дөньяда ук пәйгамбәрбез күрсәтте. Аллаһ күрсәтте. Кем аша? Пәйгамбәрбез аша. Уже пәйгамбәрнең бу дөньяда нәрсә? Тире уже недостаток булмаган. Тирисе килмәгән аны. Киресенчә җәннәттәге кебек хуш ис биргән. Бу пәйгамбәрбезнең сыйфаты. Ну, караматы, бәрәкәте. Ну, пәйгамбәрнең даже чәчен төшсә,
алганнар, суга салып торганнар аның шешен. И ул су даруга әйләнгән. Балаларга ул, мәсәлән, менә бүген бит инде күрсәтәләр анда каядыр Кавказда, каядыр нидә пәйгамбәрнең шешен йөртәләр. Ну, пәйгамбәребезнең шеше, сакалы, тире, даже төкереге. Ул булган карамат. Ул булган бәрәкәт. То есть, шыннан да Гайша дәме булган пәйгамбәребезнең шеше. Аны балаларга суга салып торып ширтә торган булганнар, ул шифа булган, ул карамат, ул бәрәкәт булган. Ну, вопрос. Нинди? Ул шеш хәзер килеп җиткәнме, юкмы? Кем белә аны? Ул аның шешеме? Әллә юкмы инде? Менә мине шул гына борчый, мин бүтән кермим, ата тагын сүгә башлар мине. Монда бит әле сездән башка караучылар бар. Менә шуңа күрә уже бу дөньяда Аллаһ Тәгалә күрсәтте пәйгамбәребезнең тиреннән. Теге җәннәттә тир ул кимчелек булмаячак. Киресенчә ул кешегә хуш ис бирәчәк. Һәм тагын ничек чыгачак? Ашаган ризык. Тоже не кызык. Кикереп чыгачак отрыжка белән. Бу дөньяда однозначно это невоспитанность. Бу дөньяда однозначно ул недостаток. Шулаймы? Даже пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям вакытында бер кеше кикереп җибәрә. Ну, хәзер дә бит инде кай вакыт. Утырасың шулай бер, кикереп җибәрә анда. Ну, әдәпсезлек инде. Әйе. Яра башкасын эшләмәсәйин. Ну, мәсәлән, пәйгамбәр вакытында бер кеше кикереп җибәрә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям аны сүгә. Ягъни бу теге туклыкның аръягына чыгу бит инде. Шуңа күрә җәннәттә алай түгел. Җәннәттә алай түгел. Җәннәттә ул киресенчә булачак хәерле сыйфат итеп. Ул башка сурәттә булачак. Это будет, природа другая будет. Анда не башка, другой форме дип әйтик мен. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Инна ахлал җаннати якулуна фиха ва яшрабун" ди. Җәннәт әһелләре җәннәттә ашарлар һәм ишерләр ди. "Вала ятфулуна вала ябулуна вала ятагавватун" ди. Алар анда ди төкермәсләр, кеше йомышларын үтәмәсләр һәм зур йомышларын үтәмәсләр ди. "Вала ямтахитун" ди. Һәм борын сеңгермәсләр ди. Шуннан соң кешеләр сорадылар: "Я Расулаллах, кая китәсең аларның ашаганнары, ишкәннәре" ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Джушаун ва рашхун карашхил миск" ди. Аларның ди ашаганнары ди, шыгыр ди, кикереп ди, отрыжка ди, ләкин ул ди хуш исле майдан да хәерлерәк булыр ди. Хуш исле майдан да. Шуңа күрә ул анда әдәпсезлек булмый, ул башка төрле булай. Бездә бит неприятно, а ул анда приятно булай. Тагын бер сорау. Әгәр дә без бит әйттек, җәннәттә кеше бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел икән, он ни в чем не нуждается, значит, аңа бит инде у него не будет нужды ашауга, эчүгә дә. Шуңа бит инде булмаска тиеш. Ни өчен җәннәттә ашыйлар, ни өчен җәннәттә эчәләр? Җәннәт кагыйдәсе шундый. Җәннәткә кергән, ул бер кашанда бер борчу, бер авырлык, бер мәшәкать, бер мохтаҗлык күрмәячәк. Все, бетте. Бетте. Бер нинди авырту булмаячак, бер нинди сызлану булмаячак. Шуңа күрә җәннәттә картлык юк, авырулар юк. Һәм әлбәттә җәннәттә тамак кибү дигән сыйфат булмаячак. Җәннәттә тамак кипми. Җәннәттә тамак ачмый. Җәннәттә тән кирләнми дидек, пишранмый дидек, кием пишранмый дидек. Хәтта анда сине гел алыштырып торачаклар. Менә, әгәр дә кеше ризыкка, суга мохтаҗ түгел икән, тогда нигә ашый? Нигә эчә? Нигә мәсәлән ислам ай сөртә? Без бит инде бу дөньяда, мәсәлән, кемдер дизадран сөртә, тирисе килмәсен өчен. Нигә кирәк анда дизадран сөртергә? Когда синең тирең үзе уже дизадран. Шулаймы? Благовоние. Менә бу сорауга имам Ал-Куртуби тәфсирен язган зур галим әйтә. Җәннәттә булган нигъмәтләр ди. Җәннәттә булган кием ди. Ризыклар, ишемлекләр ди. Алар ди кешене сакламыйлар. Мәсәлән, кием кешене иссидән сакламый. Менә бу дөньяда бит инде кояш астында нидер киябез. Ә җәннәттә нигә киябез соң без? Анда бит кояш юк.
Biz bu dünyada kiyemiz kiyim, hazır nega kiyemiz? Yağmurdan yaşanırga gerek, salkından yaşanır. Cennette salkın yok. То есть, на самом деле, cennette kişinin kiyimge de haceti yok. Ne ol kiye? Ol anın motorluğu bulacak. Cennette kişinin tamağı kipmi. Niye şey? Lezzet alır için. Просто в удовольствие. Cennette kişinin tamağı açmay. Kırsağı boşamay, bağırdamay açlıkka. Niye aşıy? Просто в удовольствие. Ради удовольствия aşıy. İstemay sürte просто хушис. Tağın da хушисlerek bulsun için. Tağın da onun isi temnerek bulsun için. Bu dünyadaki kibik, mesela tirisinden başkasından kutulur için tügül. Şuna göre Allah Teala Taha suresi 118. 119. ayetlerde aytken: "İnne leke alla tecu'a fiha ve la taghradi." Şimdi anda qayda ol cennette. Sen anda bir qaşanda aç bulmazsın, bir qaşanda yalang'aç bulmazsın diye, şere bulmazsın diye bir qaşanda. Ve enneke la tazma'u fiha ve la tadha. Hem şimdi anda bir qaşanda ıssıdan, kızıdan, kaynardan iza çekmezsin diye. Ты не будешь страдать от жажды и зноя diye. Şuna göre bu kurseten erseni cennette kişiler aşıylar, işerler, kiyinerler, только в удовольствие себе. Только в удовольствие. Yatalar, organga tügül, просто yatası kile. Просто barası kile. Şuna göre anda tigi yağı bulmay. Tigi negatif, mesela aşısı kile, aşı çünkü tamağaç, yuğuna çünkü yuğunmasa tirli, anda bir bulmay cennette. Ne şunday, hem şuşu hem başka cennette küte kişilerini sый hürmetler. Yarar olga tabi biz şulay ekringine barыбыз cennetteki kiyimler, cennetteki yataklar, hem başkalar. İnşallah Rabbim devam ettirgen nasip etsin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk.